Рамазан айына багышланган темабыз дәвам итә. Чебоксар бистәсе халкы беренче азанны моннан 10 ел элек ишеткән иде. 2011 елда ачылган мәчет бүген ни хәлдә? Толырак мәгълүмат хәбәрчебез Мөршидә Җиһан язмасында. Чебоксар бистәсенең иң биек җиренә салынган әлеге иман йорты Мөгаллим Шәриф исемен йөртә. Bu meşhedini tizilgende elbette burada yaşayan Müslüman Tatarlar kişi bilen tizildi. Ama başlap yürüyüşü bizden yaktaşımız Mar Şerif Aliyev buldu. Мәчеткә генә түгел, гомумән, Чебоксар бистәсенә яңа сулыш өрүчеләрнең берсе дә әле ул Марс Алиев. Birinci meşit tizildi. Onun tiresine mene Tatar kişiler jığıldılar da mene şulay etip motor bir meşit buldurgandan soň Çibaksa'da bir 60% bugün Tatar kişileri yaşap tura. Энек әшем шушындый изге эшне башкарып чыкканга әле дә сөйнеп туя алмыйм. Шөкер, бала вакыттан ислам тәрбиясе алып үстек ди Султан Алиев. İslam dini ayrılıp tura bütün yaktan. Tertipli, turmuşta, işlev, aşağı, oku, barsı da tertipli. Bik faydalı diyeyim indi. Белгечләр фикеренчә, ислам ул бер яктан дин булса, икенче яктан яшәү рәвеше. Әлбәттә, әгәр дә чын мәгънәсендә динебез яшәү рәвеше булса, халык бөтенләй башкача була. Аның эшчәнлеге дә, аның акыл йөртүе дә, аның кешегә бер-берсенә карашы да бөтенләй башка була. Шуның өчен әлбәттә менә шушы дингә кайту ул иң беренче урында булырга тиеш. Яшьләр иң беренче менә әле мин шуңа күреп торам, яшьләр дингә тартыла. Мәчетләрдә шактый күп яшьләр. Һәм инде бу нәрсә турында сөйлим, менә халык яңа буын өлгерә, менә шушы мөселман булып өлгерә. Әгәр дә шушы эш менә шушы рәвештә дәвам итсә, ул татарның мәңгелеге дигән сүз. Әгәр дә шушы дингә кайтып, шушы дин белән аңа таянып яши башласа, татар мәңгелек халык һәм мисалы милләт була, һич шиксез. Иман йорты ачылгач бистәбезгә нур керде ди Мөгаллим Шәриф мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт. Мәчетебез бик күркәм, халык менә шулай монда җума көннәрендә иле намазларына җыела инде, гыйбадәт кылалар Аллаһ Тәгаләгә. Бик әбәтләп Корбан гаетләрендә уздырабыз, Ураза бәйрәмнәрендә уздырабыз. Менә бүген бездә бик зур мәҗлес, ифтар мәҗлесе. Авыз ачтыру мәҗлесен буай якташлык җәмгыяте оештырырга ниятләгән. Bu tradisiya, bu bayram indi bizning yıl sayın uzdırıla. Bugün indi yaktaşlar cemiyetinin uyuşmasının inisiyatifi bile bu meçitte iftar meclisi uza. Yaktaşlık cemiyetinin maksadı da uyuşkanda hem indi şulay işlәгәндә дә шулай килеп чыкты. Ул бер-берен белән аралашу. Менә ул безгә бер яктан безнең йолаларны, дини йолаларыбызны кабул итеп үтәсәк, икенче яктан бер-беребез белән очрашу. Рамазан аенда төрле иҗтимагый, сәяси һәм дәүләт оешмаларының күмәк ифтарлар уздыруы гадәткә әверелеп бара. Бу якташлык җәмгыяте ифтары да шуның бер үрнәге. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.